барлығы біздің институтымызға қабыл ету үшін 465 бюджет орны берілді. Мындан тыш республика заказы бойынша тағын 165 баланы қабыл етешекпіз. Шулай етіп, институтқа 630 бюджет орны берілді деп айтырға мөмкин. Негізде біздің қабыл ету элекеге елларда инде ашылған программаларға эшләнәчәк. Барлығы 20 бакалавриат һәм 11 магистратура программасына кабул итү башланып китте. Яңа программаларыбыз бар, күпмеле күләмдә яңалыкларыбыз бар. Яңа программаларга килгәндә педагогик белем бирү юнәлешендә без быел татар теле әдәбияты һәм рус теле дигән белгечлеккә кабул итәбез. Кабул итү шартлары рус теле җәмгыять белеменнән бердән дәүләт имтиханнары нәтиҗәсе һәм татар теленнән эчке имтиханны тапшырачак безнең абитуриентларыбыз. Шулай ук реклама һәм җәмәгатьчелек белән эшләү дигән яңа белгечлегебез барлыкка килде быел. Без әлеге программага нигездә договор нигезендә, килешү нигезендә бюджеттан тыш кабул итәбез. Моннан тыш республика 15 урынга заказ бирде. Без бүгенге көндә әлеге урыннарга кабул итү өчен Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм республикабызның мәгариф министрлыгы белән бик тыгыз актив эшчәнлек алып барабыз. Шулай ук безнең ике һәм күп телле мәктәпләр өчен, мәгариф оешмалары өчен кадрлар әзерләү эше дәвам итә. Быелгы яңалыкларыбыз бу берничә яңа программа, музыка һәм инглиз теле, рәсем һәм инглиз теле дигән яңа программаларга кабул итү оештырабыз. Һәм инде элекеге узган елларда да кабул ителгән программаларыбыз ул математика, инглиз теле, башлангыч сыйныф инглиз теле һәм ике чит телне өйрәтүче программаларга да кабул итү алып барыла. Без әле документларны бу юнәлешләргә 25 июльгә хәтле кабул итәчәкбез. Телебезне, әдәбиятны, мәдәниятебезне яраткан, киләчәктә әлеге өлкәдә, әлеге сферада хезмәт итәргә теләгән яшьләрне без үзебезнең институтыбызда көтеп калабыз. Институтта максатка ирешү өчен яшьләребезгә һәм киләчәктә тагын да инде конкурентлыкка ярашлы итеп әзерләнү өчен барлык шартларда бар. Безнең коллективыбыз, укытучыларыбыз бик әйбәт. Мин форсаттан файдаланып, әти-әниләргә һәм балаларга мөрәҗәгать итәм, чакырам һәм үзебездә көтеп калуыбызны җиткерәм. Без инде һәр даим үзебез әзерли торган белгечлекләргә һәм белгечләргә ихтыяҗ булуына өйрәнеп торабыз. Яңа белгечлектәр ачканда бигрәк тә бу мәсьәлә тирәнтен өйрәнелә. Бүгенге көндә без әзерли торган белгечлектәргә сорау зур һәм әлеге яшь белгечләр һичшиксез алар инде үзләре сайлаган юнәлеш буенча эшкә урнаша алыр дип өметләнәбез. Әйтик, татар теле әдәбияты юнәлеше буенча республикабызның мәгариф министрлыгы мәгълүматлары буенча быел 90 яшь белгеч кирәк. Без нәкъ 90 яшь белгечкә диплом тапшырдык һәм инде аларның барысының да әлеге мәгариф оешмаларына, тиешле эш урыннарына барып җитүләрен телибез. Башка юнәлешләр буенча да рус теле, рус әдәбияты, чит телләр булсынмы, я булмаса без әзерли башлаган, быел яңа кабул ителә торган программалар, бу музыка, рәсем юнәлеше, чит телләр юнәлеше буенча шулай бүгенге көндә республикабызда ихтыяҗ әлеге кадрларга бик зур. Аларның һәр кайсы эш белән тәэмин ителәчәк дип уйлыйбыз. Монда безнең тагын бер өстенлекле ягыбыз бар. Безнең уку йортын тәмамлаган яшь белгечләрнең бер өстенлеге бар. Без балаларга бер генә профильле дипломнар тапшырмыйбыз. Һәрбер бала ким дигәндә 2 профильле диплом алып чыга. Менә без бүген дә әйтеп үттек, татар әдәбияты һәм рус теле дигән белгечлеккә кабул итәбез. Татар теле әдәбияты һәм журналистика дигән белгечлеккә кабул итәбез. Музыка һәм чит тел, рәсем һәм чит тел,
Буларның һәр кайсында күреп торасыз икешәр профиль, ягъни аларның безнең яшь белгечләребезнең һәр кайсы менә шушы дипломнарында күрсәтелгән профильләр буенча, юнәлешләр буенча эшкә урнашып, үзләрен, гаиләләрен тиешле дәрәҗәдә тәэмин итә алачак.